Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Үзләре бақылыққа көшсә дә мәңгілік жәүһәр булып, моңлы иҗаты калган җырчылар күп түгел. Киләсе репортаж гомере халык хәтере белән исәпләнгән нәкъ шундый жәүһәр җырчы турында. Аның тавышы тынгысыз елга сыман шаулап ага. Кай чагында йомшак җәйге җил сыман исә, ләйсән яңгыр сибәләгәндәй иркәли. Яшен кебек күкне иңләп күкри. Үзе исән чагында әнә шундый бәя алган, легендага әверелгән җырчылар гасырга бер генә туа күрәсең. Зәмхәрир кыш уртасында дөньяга килгән Әлфия Авзалова 5 ел элек сандугачлар сайрап торган көннәрдә арабыздан китеп барды, нәкъ үзе теләгәнчә. Резидә Хиярованың Ринат Харис сүзләренә язылган «Сагындыра» җыры әнинең иң яратканы иде дип искә ала кызлары. Аның кабер ташында да шул җырның ноталары һәм «Сагындыра» дигән сүзләр уелган. Сагындыра, но җырларын, аның моңлы җырлары бар. Аның күз яшьләр ага, даже сизмисең ничек күз яшьләр аккан. Янсың ул шаян җырлары бар. O vaqtda endi менә ничек язылган вакытта, концерттан кайткан вакытлар бөтенсе искә төшә. Инде гомер җәем аша узып бара. Күз алдында һаман моңлы чагым Әлфия апаның үз язмышына аваздаш булган әлеге җырдагыча «Сагындыра» шул. Дөресен генә әйткәндә, беләсезме, күп әйтәләр. Менә вакыт уза, оныта башлыйсың. Ничек инде әнине, ананы ничек онытырга? Ничек ул оныта торган түгел. Көн сайын иртән торасың, әни турында уйлыйсың. Ятасың җыкларга, әни турында искә аласың. Ансыз мөмкинлек юк bu dünyada. Şuna göre biz apam bilen uylaştık. 5 yıl әнинең китүенә шундый дога укырга, Коръән ашын уздырырга дип уйлаштык та, менә шуңа күрә инде менә бүген туган авылымда әрсезләр даннан, әрвахлар догадан туймас ди халык. Шуңа да Коръән ашы уздыру саваплы гамәл. Элхамдулиллаһи раббил аламин. Искә алу мәҗлесенә Әлфия Авзаловның якын туганнары, хезмәттәшләре, гаилә дуслары, шулай ук Татарстан президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды җитәкчесе Нурия Хашимова чакырылды иде. Барысы да истәлекләре белән уртаклашты. Мотор моңлы килер җырлыйдыр, моңлы итеп. Шуңа күрә аны халык яратты, сөйләшә торган. Мин шундый кеше, зур кеше дип җирмәде ул. Барсында бер күрде, простой иде ул. Ул кая чыкса да, урамга ике барганда да кычаклап, үбеп балалар яны. Инсия апа әйтмешли, әнә шул простойлыгы, гадилеге өчен үзебезнең Әлфия дип йөрткән аны халык. Беренче көннән үк безгә әннәк дип әйтергә кушты. Балаларны да шулай өйрәтте, бик матур яшәдек, бик тату яшәдек. Җырларын җыламыйча тыңлап та булмый. Безгә бик авыр югалту. Biz bizim milletimiz bağlarım da bik yarata, bik sağınalar, bik yuksınalar. Biz bir simya gibi yaşadık, birge aşadık, birge yokladık. Әлфия апа белән аралашып яшәгән якыннары барысы да бер гаилә сыман идек дип искә ала. Шул исәптән Сания һәм Кәрим Габидуллиннар озак еллар Әлфия Авзалова концертларында тавыш режиссеры булган Рәшит Шаһидуллинда. Аппаратура бик көчле, безнең японская Yamaha исемле, аны Тимир Шарипович Шаймиев бүләк итте аңар. Шул миңа инде, Русия әйтмешли, бик повезло, шундай аппаратурада эшләргә инде. 4 концерт эшлидер көнгә, 4
шәр концертна шулай сагат 4-тә башлыйдыр, сагат 11-дә, 12-дә бетәдер безнең төнге 12-дә концертлар. Илбашы бүләк иткән сыйфатлы аппаратураның бер өлеше хәзер Туган авылым милли туристик комплексында ачылган Әлфия Вазалова үзәгендә саклана. Үзәк ачылуда да, әлеге мәҗлесне оештыруда да эшмәкәр Радик Абдрахмановның өлеше зур. Biz Әлфия апаны бик яраттык. Biz монда аның музейный пространство туристларга күрсәтәбез. Вот бүген инде дугалар укыбыз Әлфия апаның өчен. Әлфия апа үзәге музей гына түгел, чын мәгънәсендә аның иҗатын барлап, саклап һәм яңа буынга җиткерү мәйданчыгына әверелде. Аның исемендәге фестивальгә әзерлек тә әлеге үзәктән башлана. Фестивальләрне оештырганда Әлфия апага мөрәҗәгать итәргә туры килә, аның рухына мөрәҗәгать итәбез. Әлфия апа булыш инде безгә барлык чараларда яхшы гына үтсен дип, шуңа күрә бәлки ул да безгә ярдәм итәлер дип уйлыйм. Бар гомерен сәнгатькә багышлаган Әлфия апа тормышта да ярдәмчел, үзгә шәхес иде. Әнвәр Бакировның Мөнир Мазунов сүзләренә язылган «Әниемнең җылы кочагы» аны таныткан җырларның берсе. Ә халык «Картаямыни соң йөрәкне кат-кат сырап җырлата торган иде. Алыгайган көннәрендә дә яшәүгә мәхәббәтен югалтмаган Әлфия апабыз сагынган сайын сагындыра шул. Аны искә алуыбыз дога булып ирешсен. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.